Ил президентын җәмгыятьтә һәм хәзерге сәяси даирәләрдә моңа кадәр күрелмәгәнчә хуплыйлар. Бу хакта сообщество төбәк форумының пленар утырышында хәбәр иттеләр. Ул Казан Экспо мәйданчыгында онлайн трансляцияны исәпкә алып, гражданлык активистларын, бизнесменнарны, коммерциячел булмаган оешмалар һәм хакимият вәкилләрен җыйды. Марат Ильясов 15 ел элек авариягә очраганнан соң мөмкинлекләре чикләнгән кешеләр өчен тренажерлар уйлап тапкан. Аннары президент грантлары акчасына башка тренажерларда эшләнде. Несмотря на разницу в национальности, в культуре, делать все, чтобы общая жизнь была интересной и комфортной. Әлеге һәм башка проектларны сообщество форумы мәйданчыгында күрсәттеләр. Такой диалог очень важен и при принятии решений правительствами и исполнительными органами власти на любом уровне. Такой диалог важен гражданскому сообществу. Форумның темасы Россия. Мәдәниятлар күптөрлелеге, гражданнар бердәмлеге. Мы видим, какое большое внимание вопросам развития гражданского общества уделяет наш национальный лидер Владимир Владимирович Путин. Насыщенная программа форума представит широкие возможности для демонстрации лучших российских практик и обмена мнениями. Онлайн аудиторияны исәпкә алып, төбәк форумы 2500 кешене Донецк һәм Луганск халык республикалары 20 чит ил экспертын җыйды. Фарис Мөхәммәтов, Инна Данилова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.